турында төгәлгенә мәгълүматлар юк. Катнашка именно катнаш дигән исем биргән соң. Бу хакта халык телендә төрле риваятлар йөри. Монда кемнең нәрсәсе каткан? Менә кайбер картларның әйтүенә караганда, урман буена килеп урнашкан кешеләрне урманнан талаучылар чыгып җәберләгәннәр, аларны талаганнар. Һәм шуңа чыдыялмыйча инде менә монда бу урынга килеп утырганнар. Шуннан Шыгым һәм Шыктым исемле бабайлар бунда суларны чеп караганы да шундый каты сулы булган өчен аңа катмыш дип исем кушканнар инде. Суу каты булган. Суу тишләрне камаштырылып каты булган инде. Республиканың, безнең республиканың Муслим районында тагын катмыш исемле авыл бар. Анда да менә шушы безнең катмыштан анда барып утырганнар дигән фикер бар иде. Муслим районында? Муслим районында катмыш исемле авыл бар. Безнең катмыштан анда килеп утырганнар иде. Катмыш авылында отамалар бик күп инде, катмыш авыл халкы отамалар белән кушаматлар һәм отамалар белән сөйләшергә яраталар. Кушаматларында мәсәлән безнең отамаларга килгәндә безнең авыл бүленгән инде. Мәсәлән, Түбәнеш, Югарыш, Отау ни өчен Отау? Чөнки берүзе генә утрау шикелле утыра. Отау, аннан соң Чаллышы, безнең монда Трассага чыга торган якты. Юк, ерак түгел, безнең Балык Бистәсе районы белән безнең чиктәр Чаллы казаклар шалысы, Тәберде шалысы, анда урман ашагында безнең Чаллы авыллары бар инде. Шуңа күрә Чаллы өчү дип аталган. Аннан соң безнең менә бу бер генә яклы урам, Орт урам инде, Орт урам, анда башка урам юк. Бу якта безнең Кылычы өчү иде. Башта Кылычы өчү, чөнки безнең Кылычы авылы янәшә. Аннан соң ул урамны дәвам итеп, анда яшьләр элек 90-нчы елларда колхоз квартиралар салды да, яшьләр аерылып чыктылар. Шуңа күрә котылдык дип аталган. Әти-әниләрдән котылдык. Шуны микрорайон димеш. Микрорайон. Менә шуңа күрә котылдык дип атала торган урыннар бар инде. Безнең авылда чишмәләр күп инде. Чишмәләр менә аларны төзекләндерәләр инде соңгы вакытларда. Мәсәлән, безнең Кашай коесы, безнең авылдан чыккан эшмәкәребез Рамзил Хаҗиев дигән кеше, үзенең ярдәме белән инде аны төзекләндерде, бик матур Кашай коесы. Аннары урам чишмәсен менә ул да булышты инде башка белән безнең авылда чыккан кешеләр булышлыгы белән. Һәм инде безнең Җилпош чишмәсе төрле атамалар бар инде. Түлке урын төбәсе, Пимер, менә минем үземнең улым шигырь язган инде, менә бындагы атамаларны кертеп, кирәксәгез укып китәргә. Катмыш авылы кайчанрак барып килгәнсең менә? Бер вакыты бармы? Нурулла Гариф китап язды безнең авыл турында. Әле яхшылап чыгарып бетермәдек әлбәттә. Менә ул китаптан без беләбез, документларда иң беренче 1691 елда искә алына Катмыш авыл турында. Анда әйтелә 12 йорт бар дип. Ул урын Катмыш вәрәш булган. Менә безнең хәзерге бу авыл янында түгел, ул Салкын чишмә дигәндәрәк бераз башка җирдә булган. Башка җирәк. Юк, ерак түгел, менә монда безнең чишмәбез бар. Шунда бераз тирәнрәк кенә Катмыш вәрәш дигән авыл булган. Без бәләкәй чакта көтүчератларына чыкканда әйтәләр, нинди чокырлар бар. Бу нинди чокырлар? Элек монда өйләр булган дип әйтәләр. Без кичкенә чагында. Менә аны соңрак кына белдем. Анда Катмыш вәрәш авыл булган. Ләкин алар шушы чукындыр процессларыннан качып китеп, Муслим районына китеп урнашканнар. Шунда Катмыш вәрәш бар. Муслимгә якын гына ул менә шулай качып утылганнар. Андагы җиде баба. Әнә синең кушканнар шулар. Сукындырудан. Безнең бит менә монда юлда урнашкан. Ул Муслимга барып җитмәгәнме ул Сукындыру? Юк, анда ул вакытта алар караңгырак булганнар Муслим районында. Шунда барып качып утырганнар. Безнең бу юл өсте булган. Шуңа гел үтеп китеп йөргәннәр, бу юллардан йөргәннәр инде Сукындыр процесслары. Шуңа безнең тирәктә авылларда Крашна авыллары бар, ләкин безнең авыл менә шушы тик усалрак булган, гайрәтлерәк булганмы,
киртмегеннер авылга инде. Бирәк әйтеп китәсем килә, менә 1705 елда монда Күчем батыр булган, Күчем батыр. Алар да менә бу шуякларны яклап көрәшкәннәр 1705-1711 елда. Һәм аның Кем белән көрәшкәннәр соң? Кем алышы? Шокындыручылар белән исемнәрен әйтә алмыйм инде кемнәр белән. Исемнәргә мо шокындыручылар. Шокындыру отрядлары белән кемнәр поплар иде, шокындырып йөриләр. Шулар монда бит инде ул шул хәтле катышлар барган, ул шулакларында да гаҗәп булган аларның шокындыру. Шокындыру процессын нык йөргән бу якларда. Менә әйттек, Күчем батыр дип, һәм аның улы Акай батыр булган. Аның улы шулай Акай батыр 1735-1740 елларда булган. Һәм хәтта без кичкенә чакта шундай әйтем бар иде, хәзер бик ишеткән юк. Нәрсә Акай тавышы чыгар, Акай явы чыгар бирисең монда дип сөйләшәләр. Инде балачага кычкырышса да, сугышса да, нәрсә Акай явы чыгарасың дип әйтәләр. Без аңламыйбыз. Акай, ул шушыңа бер ымлау булган икән, халык телендә калган. Акай явы чыгар бирисең, шаулама дигән сүз икән. Димәк, һәм шулай Күчем ханның улы Акай дип әйттек батыр, һәм шулай аларның оныклары Түләкәй батыр да булган. Менә бу һәм алардан соңрак яңадан бездә инде булган Емельян Пугачев сугышлары вакытында инде икенче батыр барлыкка килгән Рахманкул Дуслиев дигәне. Рахманкул Дуслиев ул да гайрәтле булган, ничек китеп, устагына булгач, аның тирәсендә шуш тирә-як авыллардан 500 кеше тупланып, ул шулай көрәшеп, алар аны полковник дип дәрәҗә. Пугачев ягына көрәшкән. Пугачев ягында көрәшкәннәр, Пугачев белән бергә, ләкин максатлары дин өчен көрәшкәннәр. Булар бүтән чыгучылар, диннәрен яклап көрәшүчеләр, диннәрен, халыкның тормышын. Чөнки шундый вакытында мөселманнар бик нык авырлар китереп, бик нык каршылыклар булып, түбәсенкәннәр инде. Налыкларында катып салганнар, гаҗәп рәнҗеткәннәр инде мөселманнар. Бу менә шуңа түз алмыйча тавыш чыгарган булганнар инде алар. Шул аннары Катмыш авылын исеме дигәндән, әйтәм бит безнең беренче авылның исеме шушы әйтәләр түбәнсен ягына менеп утырганнар дигән версия бар. Минем бер бабай бар, әти ягыннан тарихчы Шаһ Әхмәт бабай. Ул әйтә түбәнсен ягына менеп утырганнар дип, Катмыш вәрәш булган. Беренче версия бар инде. Катмыш бабай нигез салган дигән ни бар, фикер бар. Катмыш бабай нигез салган. Икенче версия бар. Авылның суык каты, менә үзәк урам чишмәсе бар безнең. Без аны тикшерттек үзебездә инде. Анда кальций күп инде, суык катырак әзрәк. Шуңа да әйткәннәрдер бәлки. Менә Аллаһ белүче. Менә без Катмыш авыл җирлеге башлыгы Илшат абый белән киттек. Нинди авылга? Еникешме авылына. Еникешме авылына. Ул нәрсәсе белән бик легендар инде. Бу бурынгы авылларның берсе. Монда әле тикшерелмәгән археологик истәлекләр күп. Аның белән бер рәттән индем. Бу авылда 1926 елда безнең татарның беренче Булат Батыр дигән фильмы шушы авылда төшерелә. Булат Батыр дигән фильмы? Тавышсыз фильм ул. Черно-белый булгандыр. Черно-белый, истәлекле. Күп кенә персонажларда шушы авылның шәхесләре уйный. Без инде уйлыйбыз, түгел тарихын мин дә белеп бетермим. Ул фильмны төшерүдә шушы авылдан чыккан берәр данлыклы шәхес бәйле булгандыр, ни белән. Менә бу фильм төшерүчеләр белән просто гына бу авылга кайтмаганнар фильм төшерү өчен. Нидер сез. Һәм инде бу авыл Пугачев явында иң күп каһарман биргән авылда Пугачев авылына. Менә шуның белән дә. Чөнки Булат Батыр фильмы шул именно безнең милли бәйтсезлек Пугачев явы белән бәйләп шуңарак багышланган фильм. Һәм аны берничә тапкыр инде авылда да күрсәткәннәр. Фильмны карап утырганда ул абзыйлар, әнә үзеңне кара әле, син атта чапканын күрсәтәләр бит дип фильмда катнашканнар. Менә шуларны сөйләгәннәре минем хәтердә әле. Менә хәзер без шушы авылның данлыклы шәхсе Язгат Тукай янына барабыз. Ул
köynerek ул авылның төп шәхесе ул күбрәк тә белә тагында әле дәвам итә алар исә. Менә бу Енекей чишмә аңламча шул 60 җиренә керә бит, димме? Әйе, 60. Тагын инде ул керә монда. Тагын баскан дигән авыл бар безнең. Ничә кеше яши инде бу поселениедә гомумән? 692 кеше яши. Трасса янында инде М7 трасса янында. М7 трасса янында шулда безнең авылларны бик нык саклап калды. Авыр заманнарда да bundan ерак түгел. Мәктәпләр, балалар бакчалары бардыр индеме? Мәктәпләр, балалар бакчалары бар. Аллага шөкер ансы эшләп килә. Балалар саны кимик барса дагы, әле без аңа шат. Менә урта мәктәбебез бар. Безнең әле бу якын тирә авыллар арасында иң күп бала безнең урта мәктәптә. Әле аның бер бүлекчәсе басканда урнашкан. Басканда да башлангыч мәктәп. 60 авылы мәктәбенең Әйе, бүлекчәсе. филиалы бар инде. Как? Ну, без бүлекчәсе дип йөртәбез. Монда халык нәрсә белән шөгыльләнә инде? Халык төп Кайда барып эшлиме? Biz авыл хуҗалыгы. Авыл җирлеге бит инде. Әйе. Авыл хуҗалыгы белән бәйле җирлек. Безнең җирләребез 12 фермер хуҗалыгы тарафыннан арендага алынган, сатып алынган 12 фермер хуҗалыгы һәм яңадан үз мәшгуль булып теркәлеп 11 кешебез үз җирләрен аерып алып, кай җирләрне алып. Авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнә торып, үсемлекчелек, терлекчелек 11 кеше фирмабыз бар безнең. Енекей чишмә дисез, Түбән Кыйрлы дигән ике исемме? Ике исемне. Ну төп исем инде Енекей чишмә. Енекей бабай менә моннан ерак түгел чишмә бар, шул чишмә янына килеп урнашкан. Шуңа күрә чишмә дә Енекей. Чишмәсе авылда Енекей чишмәсе. Түбән Кыйрлы инде бу тирәләр кумлы. Безнең Кыйрлы дигән тагын бер авыл бар бит әле. Югары Кыйрлы бар. Менә шуңа күрә алар инде Бүрсет елгасы буе кумлык белән бәйләнгән дип аңлаталар. Без белүебезчә. Менә язгап торгай. Менә хәзер баскан авылына барабыз. Маз инде тагын да сәер исем инде. 60 баскан нишләр булмады шулайда. То каталар, то басалар дигәндәй. Ник баскан дигәннәр аны? Безнең авыл бик борынгы авыл. Аның беренче исеме Акчура исемле булган. Окшура? Акчура исемле. Әйе. Акчура исеме хәзерге Балык Бистәсе районына керүче Бимәр дигән. Ул беткән инде авыл, аның елгасы гына калган. Авыл урыны бар. Казан кылынлыгы чорында бу якларны руслар басып алу чоры башлангач, халыкның бер өлеше Акчура бабай җитәкчелегендә безнең якка күчеп торганнар. Безнең якка урман булган. Хәзерге баскан авыл җирлегендә. Баскан авыл территориясе урман булган тулысы белән. Алар менә урман эченә усаклык урманны чишмә янына урнашалар. Ләкин бу үзәндә була. Акчура үзенең кавымы белән монда дигән йортлар салып, авылга нигез салып башлап җибәрә. Акчура бабай бик кәсепле, бик сәләтле оештыручы һәм яңалыкка омтылучы кеше булган дип беләбез инде без. Ул сәүдә белән дә йөргән. Шым лидер булган инде. Үзенең яңадан икенчесе булган аның. Өчесе бергә алар Чистай ягына, Шаллы ягына сәүдәгә йөргән. Менә анда барганда Чистай якларында бит җил тегермәннәре булган. Беренче җил тегермәне төзелешен күреп кайтып, шушы Акчура авылында, әле яңа башланган Акчура авылында икмәк эшкәртү өчен җил тегермәне ясый. Чөнки урын җилле була. Җилле урында, үзәнле урында. Җил исә тора менә безнең Бимәр җиле дип татыйлар инде шул Бимәрдән килгәнгә. Һәм яңадан тагын бер нәйе ул елларда еш кына җәй көне давыллар булып корылмаларны җимереп бетерә, өйләргә зыян китерә. Җил тегермәнендә җимерә берничә тапкыр. Яңадан төзекләндерәләр.
tapqır güçlü davullu yağmur bulup Yılga üzerinde ornaşkaş Eye. avulunun köpkene yurtlarında ağızıp alıp gide. Eye. Mine şul vaqtda Okşura baba indi yaşı ülkönrek bulgandır. Avulunun urunu dürüsük saylanmaganga inana bu. Eye. Okşura avulundan Irak tugul, ezrek Küterin urunda. Mine biz hazır şul urunga barabız baskan avuluna. Eye. Dağın şuşunday varasa davul bulup avulga ziyan kileyken avulunu mine şu urunga kuşireye kirek olacak dep urununu bilgilep kaldıra. Eye. Hem Okşura avulunun da ziyaratın eli yana barlıkka kelgen avul bet. Eye. Ziyaratın şuşu yana tüsülesi baskan avulu yanına tüzüte. Eye. Ziyaratını kurdura. Ziyarat meyitlerini jirlete. Eye. Jirlet onu yuştura. Oğlunun koyda tüzülesin, koyda urnaşasın, bilgilegen bula. Aha. Sen çakta o. Hem bizge bilgili tarih boyunca 1620-28 yıllarda da bilemiz indi. Big zur jil hem su xevfi bula. Aha. Ziyan. Şunu tirede indi. Mana şu üzerinden indi o. Eye. Mında bari tek bir hocalıkka gana ziyan kilmeyecek ala. Olganlarına köp ziyan bula. Hem 1625 yılda mine hazırki baskan urununa kalıp kuşine Eye. Okşura baba etken urunga Aha. birinci yurtlarını salarlar. Hem şul yıllık yurtlar elullahıtta yarım jirge kirgen, yarım buralı bula bizim bilen kıfırmızındaydı. Eye. Okşura babayının unuğu mine bit bizning avul biz yanadan ayakka bastı. Yanadan turguzuldu. Eye. Ayakka bastı. Mine şundan baskan diyen isim koşulgan diyen birinci Rivayet bu. rivayet var. Aha. Elik rivayetlerinde türlüsü var. Yenesi Okşura babay avulun türlü koşkınlar baskan, şuna göre alar koşup başka urunga koşup oturganlar, Evet. şuna baskan diyenler alarında deyip. Eye. Biz indi yana urunga koşup, yanadan nigizlenip üsüp gitkenge. Okşura babayның unuğu Timir Bihan degen unuğu aytamın. Timir Bihan degen Evet. unuğu. Yogana turguzuluk deyip. Yanadan ayakka bastı bizning avul deyip. Mine Evet. şuna şul versiyada qolabız. Başka. Aha. Mine Irak tugul Okşura avulunun uruna. Hazır Milanda egerde nit alsam maşinabız boralsa borabız. Oldaydı baskan. Atatürk'e baskan degeçtin ellendi nima kerakile başka. Salavat jırlaytırgan baskan qatqanlar tugel. Eye. Tügensinler, yugarısınlar. Eye. Ol endi uyun kulüpke bilen gene aytılgan. Eye eye. Baskan bik tüplü nigizli avul dep bileriz biz. Mine Okşura avulu urunu ananda biz şişmesin. Tübende bu kana degende. Yani tübende urunu anda üy formasında yasap koyduk. Aha. Anda basmalar da var. Aha. Mine elekki avul urunu şul. Mine bu narat şuşa baskan oğulunun simvolu değil mi? Nişep simvolsun ol. Nesesi bilen şunday bir legendar bu. Oğaş dibetimiz indi bilgili. Bunu endi bizge bilgili bu bulu boyunca Okşura avulundan baskan avuluna koşingeç Okşura babay unuqları istelik itip şu naratını oturtkanlar. Ana mına istelik doktası da var. Eye. Şuna ol ülkön kişilerde biz bilgende de şuşunday
bir neçe yıl özgermey. Ha, özgermey. Şu fikirde turayın deymi? Ay, mine şunday. Mine 99 yaşlık babay merhum bulganda da, min kichkine bulganda da şunday. Bu simvol indi oğlunun. Ay, mine şunday. Gerip kada koydunuz mu? Gerip kada koyduk. Onları mine bu anatiki uyda bir solu bırak yaşay turgan abi yaşadı bir özü. Kul ulganda kuşlarına aytib bular. Bu tenay birga tiysegiz, tiyigiz. Noratqa bir uktimegiz. Noratqa timegiz. Eşen men beradi fillarlar. Ha, bunun da yazılı var eken o. Ay,